Төш арасында болған мөнәсәбәттер һаман куерталар. Менә беләсезме, нәрсә әйтәсем килә? Хәзерге заманда төшче белән кияүдән дә уртак тел табып яшәүче кешеләр юк әле бу дөньяда. Шуңа күрә төшчеләренә сүкмәгез, кияүләренә сүкмәгез. Алар бик матур, бергәләшеп, гөрләшеп яшәрләр сактан үземнән чыгып әйтәм. Менә бар инде ул, бар шул шаярту, бер кияү төшчене яратмаган төшче кияүен яратып бетермәгән инде һәр вакытта низаклар булган булар арасында. Хәзер кияү бер көнне кайткандай гына инде таша. Мен сиңа 500 сум бирәм, имә. Әйтәм, миңа бер 50 грамм салып бир әле әйтәм. Әбиха карап торган, улам, кияүнең гомердә акча биргәне юк, нәрсә икән бу? Ярар, тикшереп карыйк дигәндә 500 сумны кесәгә тыкканда 50 грамм салып биргән моңа кияү хәзер шапылдатып бушаткан бит инде менә. Ресторанда таша. Менә 1000 тәңкә. Давай, булган 100 грамм булсын, сал инде. Ярар, журнал кыштырык, сәламең ярам акча мен 100 грамм салып бирә. Кияү бушатта инде менә шуннан соң кияүгә да. Таша. Менә инде. Син мине яратмыйсың, менә сине бик яратып бетерәм. Ушулай да менә 2000. Кесәндәге 2000-ны куям стәлгәйме. Әйдә бер шетиң бар бит инде, шетиңне чыгар инде. Ярар, хәзер төшче бит инде әби акчаны алып куя, 2000 кесәдә 3000 ярым акча, 3000 ярымга кайчан әле шети алган булар, шети саткан булар, шулай чыгарып куя, кияү инде кырна пилмәннәр ашый, әлеге шешәне бушата, кияү хәзер готовый бит инде, кайф күтәренке, шуңа тора да. Төшче, мин сине яратам. Менә кесәмдәге суны 5000 име төшче. Бирәм мен сиңа. Ну бер шарт белән. Нинди шарт ул кияү балакай? 100-ңә генә берне сугыйман дип әйтте. Әбиха карап торган, улам, кияү сукса каты суга инде. Все-таки 5000 бит. Әйдә кияү, булган. Давай. 5000-ны алып куя, 8000 ярым кесәдә, әби җөвелем бассам, ана бит 100-ң куйым хәзер кияү җамбырдатып силтенеп тундыра берне төшче сальтлар ясап дөмберләп барып төшә. Кияүнең телефоны шалтырый, хатыны шалтырата, телефонга. Алло. Кадерлем син идеме? Әйдә. Әни кайда? Менә сөйләшеп ятабыз. Пенсиясын бирдеңме? Менә кырынлап бирә башларым дип әйтте.